Татарстанда ойрым категориялы граждандар үшін мәжбүри вакцинация кіртілгеннен соң күплерді медицина адводы білән бәйлі сұраулар туа. Шуңа күрә түгел ошықлы кірту үшін Татарстан сәлемәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Тулырак хәбәрчебез язмасында. 4 очракта гына коронавирусқа каршы прививкадан метатвод бирелә. Олар хроник ауруның кискенләшүе, элек ясалган вакциналарга аллергия, онкология, 22 атнага кадәр йөклелек. Әгәр кеше коронавирус белән вакциналаштырудан метатвод алырга тели икән, аңа үзе беркетелгән поликлиника терапевтына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Тиздән Татарстанда метатводы булучыларга да QR-кодлар бирелә башлый. Олар сәламәтлек саклау министрлыгы аша әзерләнә. Этот вопрос вот сейчас решается, идут совещания активно очень. Как только будет информация, которая позволит, знаете, не делать какие-то из нее иносказательные выводы, то обязательно обо всем расскажем. Әлегә белешмә кәгазьдә ирекле формада ясала, әмма анда пациентның мәгълүматлары, туган көне, вакцинация ясалмау сәбәпләре, гамәлдә булу вакыты һәм аны бирү урыны күрсәтелергә тиеш. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.